Кая булдың? Машина җыдыртып кайттым. Машина юдың? Әйе. Әле бер көнне генә юган идең бит. Кая бер көнне инде бер айлык җыдырткан идем менә бүген әле бүген гомумән комплекс ясаттым. А, күпме тора инде шул комплекс? 500 сум. 500 сум? Син беләсең 500 сумга бер тапкыр кибеткә барып була. Бер литр сөт, ике ипи, өч дистә күкәй алып була. Ә син машина юдыртып йөрисең. Әнә ишек алдына керт тә, ике чиләк су ал да, чүпрәк тот та, үзең ю. А, шулаймы? Конечно. Так, син бу айда маникюрга бардыңмы? Ясаттыңмы? Ну, ясаттым. Ничә сум? Ну, 1000. 1000, так. Педикюр ясаттыңмы бу айда? Ну, ну ясаттым инде. Ничә сум? Ну, шулай ук 1000. Так, 1000, ярар. Чәч ясатырга бардыңмы? Кистеңме, буядыңмы? Ну, ясаттым инде мин бит синең өчен матурланып йөрим. Тукта, тукта. Минем өчен ничә сум? Ну, 3000. 3000 сум. Итого килеп чыга 5000 сум. 5000 сум! Япон композиторы! Син беләсеңме, син 5000 сумга нәрсәләр сатып алып була кибеттән? Монда синең теге өч дистә күкәеңне генә түгел, ә шул өч дистә күкәеңне салучы тере бер дистә тавык сатып алып була, беләсеңме? Так, маникюр белән алдагайга болай эшлибез, әйме, маникюрда тырнагыңны үзем кисәм, педикюрыңны үзең ясарсың, чәчеңне кызларың буярлар, яме? Менә сиңа 5000 экономия, әйттем, кистем, все, давай.